Hürmetli, yaratkan bizim Tuğan Tele telekanalının tomoshaçıları, şulay oyunda Sürtü Küne Topşırı'nın Abdurrahmalı barışçısı Roza Hayrulina sizge de ayırım müracaat eten minin tapşırığının yaratkan tuğrı tomoshaçılarım. İhlas köngülden sizni yama yıllar bilen tebrik etem. Yama yılımızın her günü sizin tenigizge nıklı selametlik, köngülігizге ышаныч ümitler, жылылык, тынычлык, гаиләләрегезгә иминлек, мәхәббәт алып килсен. Булганына шөкер итеп, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булып, һәр вакыт якты матур уйлар, хисләр белән генә бер-берегезгә мәхәббәт, матурлык тойгылары гына бүләк итеп яшәгез. Һәр көнне яратып, яратылып, сөеп һәм сөелеп. Сезне һәр вакыттагыча һәммәгезне кочаклап, ихтирам итеп, Роза Хайруллина.